Без Кукмарада. Карагыз әле нинди җәннәт. Матур да сату юк әле. Эзләп карыйбыз. Теге знаменитый приветствие. Сәлам, дуслар, главное. Киемгә аптырамагыз, мин эштән генә. Колхозниктан аерылдым инде уже. Теге колхозник та түгел. Сез дә түгел. Әйе. Кырга да чыгарга ярышлы. Ул дип жыгылып та китәрлек түгел. Казан урамыннан байтырып җөреп җибәрсәң. Рәхмәт. Обнимашки. Сәлам, дуслар! Бу Идел журналы һәм мин стилист Исмаил. Исмаил Сафиуллов Казанның иң кыйммәтле стилисты. Шәхси кием брендын булдырган сөйләмендә мишәр диалектын куллана. Без Кукмарада яңа проектны Стилист авылда башлап җибәрәбез. Районда стильный киенеп була микән? Бүген без шушы сорауларга монда җавап эзләрбез. Киттек. Безнең бер соравыбыз бар. Кукмарада кая яшьләр киенә? Менә син үзең кая киенәсең? Ратмирда. Ратмир? Әйе. Кая ул? Ул монда недалеко торговый центр. Тяжелый вопрос. Күбесе Казанда киенә. Күбесе Казанда. Әйе. Ратмир кибетендә. Ратмир. Да. Өченче кеше безгә Ратмир кибетенә барырга әйтә. Ә ирләр, ирләр өчен анда кибетләр бармы соң? Бар. Бар, большинство Ратмирда урнашкан, Мгм. повыше торговый центрда и в основном шул. Безгә шунда барырга карарга инде. Желательно. Шунда, значит, барырга да безгә? Кайсы район базарсыз була инде ул? Шуңа күрә Кукмарага килгәч, без базарны да карарга булдык. Киттек. Дөресен дә әйткәндә, монда шундый аутентичный атмосфера. Хәзерге шушы кояшта актуаль күзлекләр монда. Әйдә карыйк әле. Исәнсез. Күзлек карарга ярыймы сездә? Нинди иң сатыла торган моделен күрсәтә аласызмы? Молодежь? Әйе. Иң популяр, топ популяр. Көзге бармы? Бар. Көзге зур түгел, конечно. Ә монда да бар әле сезнең. Так. Килешәме? Әйбәтме әле? 400. Бусы ничек? Әйбәтме? Миңа беренче беренчесе ошады күбрәк. Ә сезгә? Бусымы? Бус. Ray-Ban. Без ниһаять озак эзләгәннән соң киемнәр рәтләрен таптык. Карагыз әле нинди җәннәт. Менә хатын-кызларга җәйге матур кәчтүм. Үзе төсе дә бик матур. Да. Җиңнәрен озынайтсак, вообще шәп булыр иде. Юк, болай гына карап карыйбыз. Мин стилист, Казаннан килдем. Менә бик матур кәчтүмегез монда тора. О, менә карагыз әле, нинди матур күлмәк. Менә бу җәйгә менә дигән күлмәк була. Әйе, киеп карагыз әле җиңле күлмәк. Әссәламу алейкум. Ва алейкум әссәлам. Әйе, киеп карасы кемгә ул? Менә без без Идел журналыннан. Монда шундый кебек бармы? Тагын күлмәкләр. Бар, бар. Күрсәтеп карагыз әле. Әйе, кемгә соң ул? Алып китегез әйе берәрне. Алгач менә бу кызларга. Менә. Рәхмәт. Бик матур әйберләрегез. Матур да сату юк әле. Булыр алатлысы. Кулыбыз җиңел безнең. Менә ир-атларга да таптык кибетне. Рәттә бар монда. Әйдә карыйбыз. Монда беркем дә юк, сатучы юк. Ну, беренчедән нәрсәгә күзем төште? Чалбарлар монда бар. Пока беркем дә юк, күрсәтеп алам. Бик әйбәт чалбар. Бу, конечно, җәйгә эссе булырдыр. Менә җәйгә. Бу хлопок инде. Менә. Җәйгә бик әйбәт бу. Хәзер бу иң популяр поло, поло буралак янында инде. Менә бу поло. Ярымы алып карарга? Бик чибәр. Менә бу классик, классический поло бик матур утырачак бу. Самый выигрышный вариант була инде. Дуслар, үзегез күрдегез, базарда да яшәргә, киенергә мөмкинлек бар. Ләкин без сәүдә үзәген дә тикшереп карыйбыз. Дуслар, дөресен дә әйткәндә, шушы тапшыруга әзерләнгәндә без ир-атлар кибетләрен, шоурумнарын тапмадык. Һәм шуның өчен без базарга да бардык, барып килдек. Хәзер Радмир сәүдә йортына килдек. Эзләп карыйбыз. Классик киемнәре монда күп. Үзегез күрәсез, костюм, чалбарлар һәм рубашкалар монда бик күп. Шуның өчен без борчылмыйбыз. Но безнең героебызны стильно киендерәсе килә. Әйдәгез тагын эзләп карыйк. 3500 Бәйләре субханалла. Стиляги стрит дигән кибетенә керәбез. Ну, әйдәгез базовый курткадан башлыйбыз. Бу бик бу кызык куртка, бик кызык, чөнки аның шундый төрле детальләре бар, акцентлы. Бу куртка безнең акцентлы була. Менә моны алабыз. Моны алабыз. Дуслар, Кукмара үзенең итекләре белән һәм табалары белән генә танылмаган, һәм кырлары белән танылган. Бездә бүген Василь безнең героебыз, Кукмараның иң популяр блогеры. Василь, сәлам. Сәламсез. Хәлләрегез ничек? Аллаһка шөкер. Василь. Мин э, теге знаменитый приветствие. Сәлам, дуслар, главный. Э, ансы әйтелмичә калмасын тагы. Василий Иванов. Сәлам, дуслар. Иң танылган тракторчы. Базарда беренче күргән киемен сатып алып чыга. Кая Кукмарада яшьләр киенә? Бар инде монда кибетләр. Мәсәлән, Ратмир тирәсендәме, Виктория кибете бар. Тагы нинди кибетләр бар саңа әле? Ярар, син үзең турында әйтеп кит. Кая син киенәсең? Мин кайда теге, нитеп аерым барып киенгәнем юк минем. Берәр я базарга кергәч тиз генә бер нәрсә эләктерәм, менә штаннымы шунда, монысымы. Вот. Кием сайлаган ятканым юк минем. Нәрсә бар шуны эләктерәм дә киям. Вот. Андый. Шул киенергә максатың юк. Юк, аптырамыйм. Не, главный истә кием булсын, анда. Менә хәзер кара, менә Василь, син бит популяр, сине тапшыруларга чакыралар, Казанга чакыралар. Менә шунда ничек әзерләнәсең син? Тоже өйдә нәрсә бар, шуны киям дә, яңадан аннары үзләре киендерәләр. Теге, әйдә, шуны киендем, уңайрак кием. Болай аптырап, кием әзерләп, нитеп ятканым юк. Ну, Теге үзем киенеп барган кием ошаса шуның белән инде, ошамаса киендерәләр анда үзе. Дөрес. Яр, миңа синең позицияң бик ошый, чөнки ул булырга мөмкин, ул дөрес. Бәлки менә бүген без анализировать иттек, Кукмараның базарын анализировать иттек. Хәзер сәүдә йортында булдык. Һәм без сиңа берничә образлар хутладык. Әйдә, әле экспериментировать итеп карыйбыз һәм сине киендерәбез. Сиңа ошыймы, ошамыймы, син үзеңнең фикереңне әйтәсең. Ярыймы? Киттек. Тырышабыз. Киттек. Әйе, киемгә аптырамагыз, мин эштән генә. Эштән генә качып килдем әле, ансы дагын. Вот, шуңа кием шундый. Киттек, Василь. Беренче образ Радмир сәүдә үзәгендә, Модников кибетендә менә классический образ. Василь, ничек хис итәсең, кара үзеңә? Нәрсә әйтәсең? Где-то среднерак шикелле инде. Нормально. Нормально? Э, Ну, теге менә... Вау дип жыгылып та китәрлек түгел. Теге э, колхозниктан аерылдым инде уже. Теге колхозник та түгел. Ага. Но Ага, средний. синең кайчан булса да ак поло бар идеме? Бар әйе. Бар я? Алкалар. Сиңа ул яңа түгел инде. Э, Нормально. Кигәлеп йөрим мин алканы. Ага. Ак поло, поло футболка. Футболка түгел, менә поло менә синдә хәзер Ә. поло футболкасы. Әй, бар инде. Мондый төймәлесе поло булар инде. Ага. Ә, Кем белә инде аның исемнәрен. Менә хәзер беләсең. Э, Чалбарың ничек? Чалбар, э, нормально тоже. Нормально. Дуслар, хәзер сезгә сүз бирелә. Комментарийларда языгыз, ничек сезгә беренче безнең образыбыз, Василь ничек сезгә ошыймы, ошамыймы, үзегезнең комментарийларыгызны калдырыгыз. Дуслар, безнең икенче образыбыз әзер. Василь, кара, нинди хисләрең сөйлә. А, монысы теге чын баскетболистлар шикелле булган бу. Минем, конечно, шортик белән йөргән юк иде, шортик алсаң ярый икән. Ага. Менә Безнең тапшыруыбызның бер пользасы бар икән. Әйе, әле шортик. Сиңа шортик бик каты килешә. Шулайрак булган. Хәзерге синең образың ул трендта. Әле э, кроссовка а-ля самбо, Әйе. Adidas, э, озын носки. Менә шулай йөрергә ярый. Эссе дә түгел, Әйе. кырга да чыгарга ярый шулай. Э? Мгм, Кырга. Була, була. Була? Нормально. Әйе. Монысы менә нормально моның, действительно. Ну что, дуслар, киттек өченче образга. Киттекме, Василь? Әзерме? Давай. Киттек. Дуслар, өченче образыбыз әзер. Василь, кара үзеңә. Ничек син үзеңә ошыйсыңмы? Нормально. Нормально? Әйе. Казанга шулай барыр идеңме? Барып була моның белән, әйе. Да? Аяк киемен генә кечкенәрәк алырга кирәк бугай, походу. Зуррак шикелле. Ничек уйлыйсыз, зурракмы аяк киеме? Бүдән әллә чалбарның төсе ошап тора шунда. Менә мине чалбар ошый. Һәр бер деталь җитми. Шундый кояш көндә без подготовились. Әле күзлек. Тагын да текәләнеп китәргә. Да. Байтырып, Казан урамыннан байтырып җөреп җибәрсәң, нормально. Да. Ну, бер кеше бәйләнә алмый. Шушы образ бигрәк тә миңа ошый. Дуслар, үзегезнең фикерләрегезне комментарийларда языгыз, ул безнең өчен бик мөһим. Василь, сиңа соңгы сүз бирәбез. Нәрсә әйтеп китәсең, ничек синең бүген безнең шопинг, нинди фикерләрең, нинди уйларың? Була, нормально. Бөтен образлар дип әйтим инде. Э, Беренчесе э, теге, э, может, теге чалбарның төсеме нитеп җитмәде бугаймы? Килешеп җитмәде шуны, болай нормально. Образ дип әйтим. Эшкә, ни, көндәлеккә менә дигән. Районный центрга. Әй, ана ни икенче образ инде. Син үзеңә ачтың шортик. Әйе, шортик кигән юк иде. Бердән киеп йөргән юк. Менә шортик та килешеп тора икән. Ал, алып куйсаң була. Вот. Өченче образда. Өченче образ була, менә нигә инде. Ночной клублар, дискотекалар, шундый. Шундый җирләргә йөрергә була уже. Рәхмәт, Василь, рәхмәт. Василий, сиңа бик зур рәхмәт. Безгә синең белән эшләргә бик ошады. Э, ага, рәхмәт. Обнимашки. Ага. Әйе, икенче вакыт кыш көннәренәрәк килергә тырышыгыз, җәй көне бик эш күп. Кичкә эштән котылып килдем. Давайте, ярай, исән сау, әйбәт Сиңа рәхмәт. Давай, Василий, пока. Дуслар, сез үзегез барысын да күрдегез. Кукмарада стильно киенеп була. Ир-атларга кием табу бераз кыен булса да, бу мөмкин. Сезнең белән Идел журналы һәм мин Исмаил идем. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.